Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Елның иң олы бүләге. Бийек шагыйрь Габдулла Тукайның туган көнендә аның исемен йөрткән дәүләт бүләкләре тапшырылды. Иртәгәне кайгырту. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов татар җәмәгатьчелеге белән очрашты. Яшел Үзән районындагы Бәшек авылы ни өчен шагыйрьгә бәйле туристик маршрутка керергә тиеш. Апрель тамамланырга да 2 генә көн калды. Апрель иң элек Габдулла Тукай шигърият, туган тел айы буларак истә калыр. Узган атнада халкыбызның бийек шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен дөньяның төрле почмакларында яшәүче татар халкы зурлап билгеләп үтте. Республикада да Тукай бәйрәме елдагыча киң колач белән узды. Бәйрәм мизгелләрен кабат хәтерләрдә яңартыйк. Башкалабыз Казанда бәйрәм чаралары шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салудан башланды. Биредә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, язучылар берлеге вәкилләре һәм киң җәмәгатьчелек катнашты. Бәйрәмнең дәвамы булып, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры бинасы янында шигърият бәйрәме узды. Монда күренекле шагыйрьләр, язучылар, республиканың иҗат берлекләре вәкилләре бийек шагыйрьнең шигырьләрен укыды. Шулай ук музейларда, мәдәният үзәкләрендә Габдулла Тукайның туган көнен истәлекле чаралар, күргәзмәләр, шигырьләр уку белән билгеләп үттеләр. Бийек шагыйрьнең туган көнендә һәм туган тел көне уңаеннан республика рәисе Рөстәм Миңнеханов татар зыялылары вәкилләре белән очрашты. Биредә берничә актуаль тема күтәрелде. Очрашу нәтиҗәсе Мөршидә Җихан репортажында. Исәнмесез. Буйлары белән Сабантуй журналынан аз гына зуррак балалар әнә шулай сәламләде. Балалар һәм яшүсмерләр өчен чыгарылган китап-журналлар күргәзмәсенең күләме зур булмаса да, тирән эчтәлеге җәлеп итте. Театр көйдерәдер, уйнатадыр. Булары Апуш балалары, очрашуда чыгыш ясаган остазлары студия тәҗрибәсен Татарстан Республикасы күләмендә җәелдерергә, грантлар бүлеп бирергә тәкъдим итте. Кайда бу, ничек була, аны теге акча таратып булмасын ул. Ниндер көрәш буларга тиеш. Нәтиҗәләр хупларлыкмы соң? Спектакльләр без барлык татар балаларын берләштерә һәм спектакльләр безгә килгән тамашачыларыбыздан да без инде хәзер минем апушка йөрисем килә дигән сүзләр килә башлады. Зыялылар буларак чакырылучыларның күбесе журнал мөхәррирләре. Безнең үзебезнең балалар рит коллегиясе дигән төркем звено бар. Ул инде нәкъ менә милли кадрларны үстерүгә юнәлгән. Минем беренче мәкаләм нәкъ Ялкын журналы битләрендә басылып чыкты. Һәм менә әлеге вакыйга минем өчен дөрестән дә зур роль уйнады. Димәк, мин дә нәрсәдер булдырам дигән шундый ышаныч керде минем күңелемә. Аяз Әхлиуллин чыгыш ясаучыларның иң яше, ул Шаян өчен мультфильм студиясын ачу тәкъдимен кертте. Үземнең ничектер журналистикага тартылуымны аңладым. Һәм инде менә шул вакытта туры килгән Шаян ТВ кастинг игълан иткән иде. Менә мин шул кастинглар аша узып Шаян ТВда эшли башладым. Сәләтле балалар өчен шартлар тудыру бурычыбыз дип саны очрашуда катнашкан Илшат Әминов. Алар менә 5 елдан бөтен булган масса күләм чараларында баш мөхәррирләр, язучылар һәм менә безнең интеллигенцияның алга алып баручы кешеләргә әйләнәчәк. Аеруча үсеп килүче буын белән бәйле проектларның күплеге уңай тәэсир калдырды. Аларның күбесе Марат Әхмәтов җитәкчелегендәге махсус комиссия ярдәмендә башкарылган. Һәрбер оешма белән иҗтимагый оешмамы, ул идарә структурасының министрлыкны безнең дистәләгән проектлар барысында алар эшлиләр. Очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов Милли телләр комиссиясе эшенең уңай нәтиҗәләрен берничә тапкыр ассызыклады. Нәтиҗәләрен күрәбез. Менә бу мәктәпләр белән эшләү, язучылар белән эш күренә, үзгәреш. Кыскасын әйткәндә, үзебездән башка безнең телебез бер шәһәрдә кирәк түгел. Туган тел ул ана теле, гаиләдән, әти-әнидән башлана. Тел сагында бердән булсак, киләчәгебез өметле дип тамамлады очрашуны Татарстан рәисе. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.
Күркәм гадәт буенча Габдулла Тукайның туган көнендә аның исемендәге дәүләт премиясына ия булган лауреатлар исемлеге билгеле булды. Кремльдә республикабызның олы бүләгенә лаек булучыларны тәбрикләделәр. Шарадан Өзелә Батырханова репортажы. Тарихка күз салсак, Габдулла Тукай премиясы 1958 елның 8 апрелендә гамәлгә кертелә. Әлеге соллы дәрәҗәле премияны быел милли мәдәниятне үстерүгә зур өлеш керткән 4 шәхескә тапшырдылар. Алар шагыйрь Ләис Зөлкәрнәй, сынчы Кадим Җәмитов, Татарстан Республикасы дәүләт хоры җитәкчесе Миләүшә Тәминдарова, язучы, тәрҗемәче Борис Вайнер. Әлбәттә, менә шушындый кешеләребез Тукай белән бәйле премиябыз, ул иң югары премия. Һәм без бик шат менә бүген сезгә шушы матур бинада шушы премияларны тапшырырга. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Лауреатлар исеме алдагы көнне үк Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе буенча комиссия утырышыннан соң билгеле булган булса да, бүләкне үз кулыма алмыйча ышанмадым дип, хис кичерешләре белән уртаклашты Кадим Җәмитов. Шуннан соң да менә моны кадагаш кына инде миндә эшкә җан кирип китте. Шану инде дөресендә чын мәгънәсендә шандым инде. Ләис Зөлкәрнәй өчен бу күптән көтелгән шатлыклы һәм бәхетле мизгелләр. Мине моңа әйтмәделәр премиялар биреп. 50 ел буенча әйтсәм дә. Менә минем беренче капсымга бүләгем бар, Тукай премиясе. Чөнки татар шагыйрьләре моннан да югары бүләк юк. Иң зур бүләк Тукай бүләге. Миңа аерыштым Аллага шөкер. Татарстанның халык артисты Миләүшә Тәминдарова Тукай сүзләре белән күңелемдә бәйрәм бүген дип җавап бирде. Безнең Тукайыбыз шундый якын, шундый безнең туган шикелле. Мин бит Арча районыннан. Так что туган, в общем-то. Бик рәхмәтләр укыйм. Республикага, мәдәниятемә, балаларыма. Быел Габдулла Тукай премиясы лауреатларының һәр кайсына 1 миллион сум акча тапшырылды. Айзилә Батырханова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Габдулла Тукай белән Яшел Үзән районының Бәшшик авылында нинди бәйләнеш бар? Ни өчен әлеге авыл Тукай белән бәйле туристлык маршрутына керергә тиеш? Әлеге сорауларга җавап алдагы язмада. Габдулла Тукайның әнисенең сеңлесе Биби Саҗидә Әтнә районының Каенсар авылыннан китеп, Яшел Үзән районындагы Бәшик авылында яшәгән. Аның кызы Өммехания башлангыч сыйныфта мәктәптә укыткан. Бу авылда сугыш башлангач ук 41 елда килгән Биби Саҗидә апа кызы, укытучы кызы Өммехания апа белән шуңа без Тукайның безнең өчен бик зур урын алып тора ул өчен. Искә алу чарасы Саҗидә апа һәм аның кызы Өммеханияның каберләре янында рухларына атап дуга кылудан башланды. Алла. Чын күңелдән мин инде Габдулла Тукайның Коръән Кәримгә багышлап язылган, аны телгә алып иҗат иткән китап дигән шигыренең асылын аңладым. Казан кунаклары җирле мәдәният бүлеге хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары катнашында узган Туган тел бәйрәмендә Тукай шигырьләреннән тыш Шүрәле әкияте дә җанланды. Бу егет абзаң булыр бу, бик белеп тор синенен. Бөек Тукай рухы сакланган авылны киләчәктә Тукай эзләре буенча төзелгән туристик маршрутка да кертерләр әле дигән өмет бар. Мөршидә Җихан, Фәрид Җәләли, Татарстан яңалыклары. Казан циркы Татарстан мәдәният министрлыгы ярдәме белән Габдулла Тукай әсәрләренә нигезләнгән Пешән базары дип исемләнгән беренче милли театраль цирк спектаклен тәкъдим итте. Тамашада бер юлы 3 Мәскәү, Казан һәм Белоруссия циркы артистлары катнашты. Төп рольне Габдулла Тукайны бер юлы 2 артист, балетмейстер Нурбек Батулла һәм Камал театр актеры Артур Шәйдуллин башкара. Спектакльне куюда Татар дәүләт әкият курчак театрының сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйнеев, Камал театрының баш рәссамы Сергей Скоморохов, композитор Марат Әхмәтшин катнашты. Беренче милли театраль цирк спектаклен тамашачылар Казан циркында 5 майга кадәр карый ала. Эфирда Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны республикада нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Аның белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итик.
Юллар яхшырган сайын андагы фаҗигаләр дә арта. Шәһри Казан газетасындагы язманы укыганнан соң шундый фикергә киләсең. Моны дәлилләр өчен берничә сан китерү дә җитә. 3 ай ярым вакыт эчендә генә дә республика юлларында 85 кеше һәлак булган. Бу узган ел белән чагыштырганда 29 тапкырга күбрәк дигән сүз. Әлбәттә, сәбәпләрнең беренчесе шәп машиналарның тизлекне чамасыз арттыруы. Һәлакәтләрнең 20% руль артында йоклап китү яки онытылу белән бәйле икән. Әлегә бу сәбәпләр белән көрәшнең нәтиҗәле усулларын таба алмыйлар юл хәрәкәте иминлеге идарәсендә. Димәк, Аллаһка тапшырырга һәм үзебезгә сакланып иргә генә кала. Кунак көткәндә итәк җиннәрне җыю, алыштыру, җыештыру безнең халыкның канында. Быелның октябрендә Казанда үтәсе БРИКС илләре саммитына әзерләнүдә тулы кешенә бара. Кала юллары төзекләндерелә, кунакханәләр, юл кичүләре төзелә. Моның өчен федераль казнадан 2,5 миллиард сум акча да бүлеп бирелгән. Кунак килә дә китә, төзелгән һәм төзекләндерелгәннәр үзебезгә кала дип сөйник. Тиздән май бәйрәмнәре. Ана инде җәйге ялга да күп калмый. Быел кайларда ял итү кисәгә сукмаячак. Төркиядән тыш тагын кайларга барырга була. Россиядә, Татарстанда туристларны нәрсә белән алдырырга җыйналар. Отан Татарстан газетасы хәбәрчесе шушы сорауларга җавап эзләгән. Белеп туру ярый, ләкин бабайлар әйтмешли, юрганыңа карап аягыңны сузасың инде. Газета тагын бер күңелгә тия торган проблемага багышланган язма бастырган. Әни мамы булмасын өчен әти-әни нишләргә тиеш? Гомумән, бала татарча сөйләшмәгәнгә кем гаепле дигән сорауга җавапны язма ахырындагы таблицадан да күреп була. Үзебезгә шундый диагноз куя алгач яшибез әле диясе килә. Хәзер исә биегебез Тукай әйтмешли инде эшлик саф, ачык күзләр белән чын аң белән. Тормышыбызда үзгәрми торган кыйммәтләр күбрәк булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. 2 һәм 3 май көннәрендә Камал театрында Казанга Тукай кайткан дип исемләнгән премьерага чакырып калабыз. Шулай ук биредә 4 май сагынырсызмы, 5 май Өйләнәм тат спектакльләре булуы көтелә. Тинчурин театрында 2 май көнне флеш, кырып һәм мәхәббәт спектакльләренә рәхим итегез. Шулай ук биредә якшәмбе аферист спектакле булуы көтелә. Минзәлә театрында 3 май көнне Тутиләр спектакле. Шоллы театрында 2 май көнне Диләфрүзгә 4 кияү, 3 май Яшь йөрәкләр спектакле булуы көтелә. Габдулла Тукай музейына рәхим итегез. Музей 1986 елда ишекләрен ача. Казанның иске татар бистәсенең иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукайның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. Мы рады видеть вас в литературном музее знаменитого татарского поэта Габдуллы Тукая. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Иртәгә 9 тулып 40 минутта очрашырбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.